Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Elhamdülillah. Dinibезде тыйган куршаулар алып ташлангас, буга тиклем яопһыз кала килгән күп һорауларыбызга асыклык ине башланы. Сөнки тормышыбызда хәзер төпһез хазина, гыйлем аскысы, Пәйгамбәрбез галәйһиссәлату вассаламның сөннәте ямлый. Күҙҙе ҡамаштырыусы бөтә донъя байлығына алыштырғыһыҙ хәдистәрҙең береһендә мәсетте яратыусыны Аллаһ һөйөр тиелгән. Изге йортҡа аяҡ баҫҡан һәр кеше Аллаһтың ҡунағы, тип әйтергә яратҡан Рәсүлебеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәссәләм. Тимәк, мәсеткә йөрөмәүсе яки һирәк килеүсе Раббының үҙ ҡунаҡтары өсөн әҙерләгән күп мәрхәмәтенән мәхрүм ҡала. Шулай уҡ Мөхәммәд саллаллаһу ғәләйһи вәссәләм «Хәййә ғәләл фәләх» тигәнде ишетеп тә, яуап бирмәүсе кеше сөннәтте ҡалдырҙы тине. Сөннәттән яҙыу динеңде юғалтыу менән бер. Я Рахман, беҙҙе унда языңдан арала. Саҡырыуыңды ишеткән һайын донъяуи эштәребеҙҙе ҡалдырып, йөрәктәребеҙ киң рәхимлегең менән гел һинең йортоңа, мәсеткә ашҡынһын. 1984 йылдар уже әкрен генә Ҡөрьән сүрәләрен ятлай башлаdım. 84 йыл мин санаторияға барған едім. Шунда ҡулыма намаз уҡыу сабаҡлары деген китап эләкте. Шунан соң Әлхәм сүрәләрен ҡайсыларын ятлап алдым шул санаторияда. Барғансы ҡайтҡас, теге ғәрәпсә белмәйем инде ул ваҡытта. Ҡайтҡас, үҙемнең остазларҙан инде бажаның балалары бик уҡымышлы иде. Барып миңә әйтәм, ничек уҡырға, дөрөс уҡыймы, ҡаты уҡыймы дип, аларҙан сорап, мин неләрен дөрөстәп уҡый башладым. 90-нчы йылның башларында, 91-ме, 92-ме исемгә калмаган, нигә намазға кердем. Намазға керүнең сәбәбе ураза тоттум. Ураза тоттум да, 1-2 көн ураза тоттум да, минең башыма шундай уй килде. Бу инде ураза була, намазсыз дигән уй кирде. Шунан тиз генә ятлап алдым да, намаз уҡый башладым шундай. Шунан уҡып йөрөдөм. 2005 йылда ҡайттым мин Үзбекстандан мында, Йогулдан ауылына ҡайттым. Әммә инде тәҡдир мине Ҡаралиға алып килде. Ҡаралиға алып килде. Минең хатыным вафат булған иде, авария булып. 4 бала бар инде, икесе мәктәп уҡыусы. Шунан мин инде эшләргә туры килде, теге төрлө эшләрдән. Шунан балаларны уҡытырға кирәк, үҫтерергә кирәк, барырға кирәк. Шунда мында мәсҗидкә килеп намаз уҡып йөрөдөм. 2012 йылда мені мында имамға ярдамчы етіп, имам етіп қойдылар. Имам хатипқа ярдамчы етіп, имам етіп қойдылар. Сайладылар. Шунан соң 2013 жылда мені имам ұқтас етіп сайдылар. Өзімде сезмей қалдым. Сабырына кірген едік. Шолай ауазға қойдылар да, мен имам ұқтасы болып қалдым. 2013 жылда, апрель айында имам хатип етіп сайладылар. Шундан берле эшләп келәм инде менә шул вазифада. Районда 16 мәчет бар, 16 мәчетне башкарып киләбез инде. Әлхәмдулилlah, мәчетләребез эшләй. Менә бу мәчетләрдә инде эшне алып барабыз. Дежурлар бар бездә. Һәр вакытта, һәр көне дежур торамын да. Кичкә хәтле ясту намазын укыгач кына кайтып киләләр. Иртәнге намазга киләбез. Иртәнге намазны 5 вакыт азанны әйтәбез. Әлхәмдулилlah, җәмәгать белән укырга тырышабыз. Келген кеше мәчет ябык булып керми калмасын дип инде. Тахарат алырга менә яңа тахаратханалар эшләдек. Җәмәгать менән укылган намазның өстенлеге һанап беткеһез. Мусулмандар араһында татулык арта. Йөрәктәрдә бер-береһенә карата һөйү тукана. Тимәк, матур тойгылар яшәгән мөхиттә ызгыш талашка урын калмай. Мөэминдәрнең сафтары тыгыдырак булган һайын бердәмлектәре көсәя, гыйлемгә ынтылыш уяна. Ҡаридилдең төп мәсетендә көн һайын йәмәғәт намаҙҙары, дәрестәр йәмләй. Мин связист булып эшләдем. Шуннан пенсияға чыктым. Уже 10 йыл пенсияда. Әлхәмдулиллах. Башта мәчеткә килеп үзем укып йөрөдем. Шул воскресная школа диләр инде. Оннан мәдрәсәдә укыдым Урусуда 4 йыл заочно. Хәзер инде менә кызларны өйрәтәм. Әлхәмдулиллах. Сегодня мы проходим слитные местоимения, которые, значит, вот эти вот окончания как раз показывают, что это именно их ручка, калямухум, их ручка мужского рода.
а калямухунна это их ручка женского рода. Әйбәт мероприятиялар үткәрәләр. Барыбыз кушылып инде Коръәннәрдә бергә йөрибез инде кызлар белән менә барысы да җыелышып. Шин күңелдән аңа зур итеп рәхмәт әйтәсе килә, укырга өйрәтте, язырга өйрәтте. И воспитывает нас. Без әле менә 3 кыз, Альбина, Галия, мин быел гына январь айыннан онлайн школада өйрәнә башладык хәрефләрне. Хәрефләрне өйрәндек, әзрәк кагыйдәләрне өйрәндек, укырга өйрәндек. Әлхәмдүлилләh, менә Флюра ханым безне октябрь айыннан дәресләргә чакырды. Без бик канәгать без Флюра ханым белән нинди генә сораулар белән мөрәҗәгать итсәк тә, ул безгә тулы итеп, матур итеп бөтен җавапларны бирә. Самый инде шул Коръәнне дөрес итеп укырга өйрәнәбез. Булай безне онлайннан укыттылар инде, тоже укый башлаган, но монда инде ныгырак Күзгә күз карашып, күзгә күз карашып, шулай итеп өйрәнәбез. Имам Мөхтәсиб Фәнил хәзрәт Халимуллинның һүзләренә караганда, мохтаҗларга ярдәм күрсәтү кебек саваплы гамәлләр дә гел игътибар үзәгендә. Күңелгә канат куйган һүзләр табуда шуларның бик кыйммәтлеһеләр. Когда я вышла замуж, мы уехали отсюда с мужем, он тоже из Карайдельского района. И больше 50 лет мы здесь не были. Сейчас проживаем в Белгородской области, рядом с Украиной. И вот когда началась война, женщина же всегда как-то заботишься о детях, о внуках, о семье. Я их всех там оставила пока в настоящее время. И вот приехала, куда надо, на родину приехала, в Карайдель. И самым первым делом я пришла в мечеть. Со служителями. Они как-то по очереди здесь работают, со служителями общалась. Это меня успокаивало, потому что я в таком стрессовом состоянии все время. Уже 4 месяца уже почти. А потом узнала, что здесь учат, женщин обучают. Думаю, давай-ка я попробую тоже читать Коран на том языке, на котором он написан. Каждую неделю я прихожу на занятия. И это меня фактически, я и занятая, и успокаиваюсь. Потом это мое успокоительное. Мәчет – это самое главное место для меня сейчас. Мәсеттә ихлас яраткан кеше һәр вакыт Аллаһның рәхимлегендә булыр, дип тә әйткән һөйкеле Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәлату вассалам. Раббыга мең шөкер, ахират тормышын өстен күреп, дөньяви эшләрен калдырып, ямәгать сафына баткан ихластарның ханы яйлап булһа ла ишәя, туган йөребезгә илаһи нур куна.